исем кушу жамағат ол гаят жидди айбір. Мына гимназия директоры айтқан беттегі, ол бик мәшақатлы деп, шыннан да шулай. Әзірге бюрократия заманында. Әмма ләкин исем кушуға біздің ислам динida бик зор әһәмиятке берген. Мына исем кушу ол бүтінләй түбінеше аңлап бітіре алмай тұрған бір шундай ғәмәл, исем кушу ғәмәле. Исем кушасың екен әтек мәктәпкә. Бу мәктәпнең язмышы үзгәрә башлый. Ул исем шушы мәктәпнең тәкъдиренә үтеп керә. Һәм әлбәттә, ул аның алдағы үсешендә һичшиксез уңай йогынты ясый. Һичшиксез уңай йогынты ясый. Менә исем кушуны без әле түбенечә барыбер аңлап бетерә алмыйбыз. Менә миңа 2 елдан артык Ирак көнчыгышта яшәргә туры килде. Мин инде Ирак көнчыгыш белән таныштым. Байтак шәһәрләрдә булдым, һәм Татар бугазында булдым мин. Татар бугазы, Татарский пролив. Татар шунда яр буенда мин алкын суга карап узак кына уйландым. Аннары көнбатышка таба борылдым. Һәм минем бер дустым әйткәне бар. Менә Балтик буенда Татар күле бар ди. Татар күле. Һәм мин килт итеп шушы сүзне искә төшердем. Менә күз алдына китерегез. Балтик буеннан алып Ирак көнчыгышка кадәр, Татар бугазына кадәр. Һәм бу дустымның әйткәне бар. Менә Татар күленнән алып Татар бугазына кадәр безнең ата-бабаларыбыз яшәгән дип. Ул чыннан да шулай. Һәм Татар күленнән Татар бугазына кадәрме күпме татар төрки исемнәре. Аларның әле байтагы саклана һаманда. Менә бу безнең казыклар. Шуңа күрә мәктәпкә исем бирү мәсьәләсенә бик җитди карарга кирәк. Кызганыч әлбәттә, соңгы елларда безнең бик күп мәктәпләребез рус мәктәбенә әверелде. Безнең ата-аналарыбызга да ничектер гипноз ясап, татарча укытуны ата-аналар ихтыярына калдырып, бик зур хата эшләнде. Шуңа күрә әле киләчәктә мәктәпләр мәсьәләсендә безне зур киртәләр, зур кыенлыклар көтә. Шуңа күрә без менә исем кушу юлы белән дә, башка юл белән дә без бу мәктәпләрне ничектер милләтебезгә, халкыбызга якынайтырга тиешбез. Казык кагып, бу безнеке дип ачыктан-ачык әйтергә тиешбез, әлбәттә. Әле бит Казан шәһәрендә генә түгел, район үзәкләрендә генә түгел, әле авылларда да мәктәпләр бар бит. Һәм ул андагы лаеклы мәктәпләргә дә безнең әдәбият, сәнгать әһелләре исемнәрен бирергә кирәк. Һәм ул әлбәттә акрынлап ул бирелә әлбәттә, ләкин зур авырлык белән. Алар арасында бик лаеклы мәктәпләр бар. Менә мин укыган мәктәптән генә дә мин мактанып әйтмим. 3 Тукай премия лауреаты чыккан бер мәктәптән. Шундый мәктәпләр бар, бөтен районда да бар. Һәм бөтен районда да менә бу процессны үзәккә куя торган шәхесләр бар. Менә Мамадыш районында Шәйх Иман Нуры, Әнигә Буа районында Зәки Нуры, менә шушындый эшләрне үз тирәсенә туплап алып бармаска тиеш. Ул бик тә лаек шәхес. Әлки районда Нәби Дәүле, Актанышта да бар инде, Гамил Афзаллар бар. Менә без бары тик
şahıslar tiresine toplanıp kına özümüzün televizini de milletimizni de saklaya alabız. Bari tek şahıslar tiresine toplanıp kına. Mine Apa Sarayı'nda indi baytak yıllar ilk Şevket Galiyev isimdagi mektepke Şevket Galiyev ismi verildi. İsim verilgach, anın muziği de özünden özü tüzüldü. Mine yaş buğunga nindi terbiye berip tura. Mine bizning avuldan nindi zor şahıs çıkkan dep balalar şuşu şahıslardan örnek alıp üseler. Terbiye bit ol. Terbiyenin üzerinde bit örnek degene bir yata. Örnek yata. Mine bizning rayonda da Kamil Valiyev degen akademik. Ol belki yine Qarangıgan avuldan akademik, dünya ko'lamida tanılgan akademik. Lenin premiyasi laureati. Bizde Musa Zalil Lenin premiyasi laureati ham akademik Kamil Valiyev. Aniga mana shu o'qigan maktabga Kamil Valiyev ismini bermasa. Erta Kamil Valiyev. Bu isimdan o'zi erta Mamad Ishtayev. Ayir, yurta anda boshqa neytiga. Men hali bulay misol uchun aytaman. Misol uchun aytam. Mana shunday unutula başlagan bir algı planda turmagan şunday zor şahıslar var. Şuna göre aydagiz bu bik kerakli bizning millatimizga foydali tema ko'tarilgan bu to'g'risida. Hozir bitindi maktablarga yinatul aeroportlarga da şahıslarning ismini bera boshladilar. Şuna göre bu gayet mühim, kerakli, faydalı bizim millet için. Hem şundan da müracaat bilen çıkarga kerak, müracaat bilen çıkarga kerak. Hem bu bizning milletimizni saqlaw yo'nalishindagi strategik planga kirilik mesele demek. Bilim yurtlarına, kultura учрежденияларына tegi bu ulug' şahısning ismini qo'shamiz ekan, bu endi mana o'zimizning yerlikka qoziq qog'u degan so'z. Qoziq qog'uning ma'nosini anglaysiz? Bu bizning territoriya deganni anglatadi. Biz aytdik mana tegaki bu maktabga ko'rinakli, zotli, asl şahsimizning ismini qo'shamiz ekan, bu maktabda o'zidan o'zi ninder bir mu'jizalı aura barga keladi. Mana bu magiya bizni tortib turadi, bizning xalqni, ham bizning xalqni birlashtirib turadi. Aytdik mana yangi maktabga ninder bir adibning ismini qo'shamiz ekan, iriksizdan anda bir pishmoq manda muzey uyushtiriladi o'zidan o'zi. Bunda bizning miras jila başlaydı. Bizning Tatar halkının mirası jila başlaydı. Biz endi bilamiz, qizg'anish albatta. Bizning xalqning mirasi bu yondirilgan, talangan, urlangan. Biz mana maktablarga shunday zotli ismlarni qo'shib, shu taralgan mirasimizni jiyamiz. Mirasimizni jiyamiz. Bu gayet zor ahamiyatga ega deb anlayman. Chunki shu yo'l bilan borib qana biz o'zimizning xalqning mentalitetini saqlay olamiz. Mirasimizni to'play olamiz. Hem barınandalik yaş buğunga şu şahıs yardımında biz özümüzün tatarlığımızın sindiriyoruz. Mana Tokay ismindagi gimnaziya deb aytaylik mana Tokay ismindagi. Mana bu isim bit o'zidan o'zi, hatto mana dars bermasang da so'zsiz ravishda bolalarga 24 saat davomida anlatib turadi mana. Şul Tufan Minoli ismindagi ismin aytaylik mana. Bu bir nindi üsteme sig'imlar talab etmişe, aytamid, tavlik bo'yina bolalarga terbiye berib turadi. Mana Tokay ismindagi gimnaziya
benim irtibar etkenim var. Hatta balalar da менә шушы исемне йөрткән белем йортында үзләрен башкача тота башлыйлар. Бу тәрбия дип атала. Чөнки алар үсә менә шушы исемгә лаек булырга тырышалар.